Киевка татарлар келген 1865 елдан җыелганнар. Алар арасында бик күп хатын-кызлар бик актив үзен күрсәткәннәр. Әле сугыш алдында 1941 елга кадәр эшләгән татар кыз җәмгыяте татар халкы җыелган Дом народов Востока дигән йорт булган. Анда булган татар җәмгыяте, аның башчысы иде Хадича ханым Рамазанова. Спектакльләр куйганнар, ансамбльләр булган. Ул спектакльне куярга режиссерлар Казаннан килгән булганнар, килә торганнар. Сабантуйлар үткәргәннәр. Беренче хатын кайсы Аккалфак киде, Мөршидә ханым. Менә монда рәсемдә газетада аның мәкаләсе менә күренә. Без бит беләбез беренче Аккалфак Сара Садыкова күрсәтте безгә үрнәк. Менә Киевта да бар иде шундый хатыннар, атаклы хатыннар. Беренче җәмгыятьне, Киев җәмгыятенең менә фотографияларын мин сезгә күрсәтәм. Сугыштан соң татар халкы озак вакыт булмады җәмгыятьләр. Аннан соң 80нче елларда тагы кире кайта башлады. Мин сезгә әйтмәкчемен исемнәрен ул хатыннарның. Менә сугыштан соң Киев шәһәренә килә Мансура Гали кызы Галеева. Мансура Гали кызы ул Арча кызы, Арчадан килгән. Һәм журналист юллыгына аны Муса Җәлил биргән, путевка биргән кебек. Беренче хатын-кызлардан институт бетергән профессиональный журналистка. Сәҗе авылыннан, Арча районыннан. Без бик горурланабыз Халимә апа Сакаева белән. Халимә апа Сакаева ул әле сугыш алдында эшләгән Агатынгул Крымский белән. Беренче президент Академия наук Украины. Халимә апа гарәп телен белүенә Крымский биргән ана үзенең картотекасын, кайда 240-тан артык картотеканы кирәк иде бер рәткә кертергә. Менә Халимә апа аңа булышты. Безнең татар җәмгыятендә 80нче елларда инде без Изгелек дигән татар хатын-кызлар клубы төзедек. Аның турында Аккалфакка да без әйттек. Мин дә бер заман 1994 елдан 2000 елга кадәр алып бардым Киев Аккалфагын. Киев Аккалфакта эшләр алып бардым. 5 ел мәктәптә укыттым балаларны. Чөнки без ул вакытта, ул заман безнең тема иде гаилә, балалар укыту, балалар тәрбияләү. Без үзебез эш алып бардык. Мин хатын-кызларны Крымга барып, Крымда торган безнең татар хатын-кызлары белән дә сөйләштем. Алар да шундый эшләр алып бара башлады. Беренче собрание үткәрдек без Киев җәмгыятендә. Менә Финляндиядән килгән иде Айнур Низамеддин. Ул бик матур чыгыш ясады татар телендә. Бик үрнәк зур булды безнең
татар җәмгыятендә, Киев татар җәмгыятенә. Менә биредә катнашты, беренче собрание үткәрде атаклы художник, заслуженный художник Украины да, Рафаэль Масаутов. Рафаэль Масаутов ул Муса Җәлил китабын, Моабит дәфтәрләре чыгарды. Бер бите украин телендә, бер бите татар телендә. И үз рәсемнәре белән, графика белән шул китапны бизәде. Безнең хатын-кызлардан күп өлеш бик кызык, мин таныш идем Сөембикә ханым белән. Сөембикә ул Адель Кутуйның племянницасы. Ул күз врачы. Бик кешеләр аны профессиональный, бик кешеләр аны яхшы каршы ала иде. Менә бу рәсемдә Сөембикә Кутуева. Мәктәптә эшләгәндә булышты миңа Мукарама Хайруллина. Мукарама Хайруллина сугыш вакытында трактористкада булып эшләгән. Шундый бәләкәй генә кыз тракторга утырып, сугыш буе тракторда эшләгән. Энҗикәй Айманова журналист буларак газеталар чыгарды, библиотекада эшләде, безнең эшләргә катнашты. Бик матур итеп. Әминә апа Абдуллина, Аниса апа Абдуллина. Аниса апа Абдуллинаның гаиләләре, алар перепись вакытында язалар Булгар дип. Менә аларның уллары Таһир, археолог, Булгар шәһәрендә эшләп, монографиялар язып, безгә докладлар ясый иде. Мин җибәрә идем Сөембикә журналына мәкаләләр. Менә иң беренче безнең җәмгыять. Монда Каримовлар катнашты балалары белән. Каримов Бари баян кулына алды. 20 ел кулына алмаган иде баянны. Ул алды кулына ул баянны. Без татар халык җырларын исебезгә төшкәч җырлый башладык. Безнең әле җәмгыять юк иде. Минем өйдә андый репетициялар үткәрә идек. Менә җыелыша идек, беренче җырлый башладык татар җырларын. Җырлый, без җырлый идек шул җырларны. Мин Казанга килгән сайын Сөембикә редакциясенә килеп, безнең яңалыкларны сөйлим. Мине бик яхшы каршы алалар, тыңлыйлар һәм хәбәрләр бирәләр. Бу юлда мин җыенам барырга Сөембикә журналына. Менә Мансура Галиевна торды Киевта 97 яшькә кадәр. Ул җыйды материаллар, укытты. Киев университетында, Шевченко исемендә, журналистика факультетында укытты. Өйрәнеп рус телендә, украин телендә, менә безнең шундый Мансура апа, без аның белән бик горурланабыз. Татар телегенә белгән Арчадан чыгышы белән шундый университетта 20 ел артык эшли. Җыя материал и чыгара китап, әле сигнальный номер по следам древних предков и репортажи о киевских татарах. Бу китапны әле редактировать итеп кирәк дөньяга чыгарырга. Менә кемдә булышса безгә, без бик шат булыр идек. Бу да беренче конференциядән. Бу безгә Ринат Зинурович килгән иде. Киевка безнең эшләр белән кызыксынды. Менә бу газета әле Мансура Галиевнадан миңа эләкте. Муса Җәлил белән очрашулар.
Муса Джалил җибәрде аны укырга коммунистический университет журналистика дип. Менә бу безнең җәмгыять, безнең җырлый торган ансамблебыз изгелек атала иде. Германистов Рәшит Каюмов Самара ягыннан, Камышлы авылыннан. Киев шәһәрендә яши Фәрит Яруллинның кызы Наилә. Менә аның турында чыкты мәкалә. Хәзер ул авырый. Без аңа булышырга тырышабыз. Шуңа күрә мин тырыштым. Менә шул хатын-кызлар турында, кайсылар турында әз билгеле менә сөйләргә. Алар һәр кайсы үз өлешен кертте менә безнең эшләргә. Һәр кайсы тырышты. Рәхмәт сезгә игътибар өчен. Сау булыгыз.